Сентябрьнең нәкъ уртасы бүген 15 дуслар. Шушы көнне үзенең күркәм юбилеен 30 яшь тулу көнен Туктарова Динара Дамировна каршылый. Аны бу гүзәл бәйрәме белән әтисе Дамир абый, әнисе Зәйтүнә апа, әбисе Акилә апа, апалары Эльмира һәм Венера гаиләләре белән котлыйлар. Безнең җан җимешебез, яраткан сеңелебез, сөекле оныгым бүген матур юбилеен каршылый. Динарчкабыз, 30 яшь тула сиңа. Димәк, син шын акылга утырган, матур хатын-кыз буларак җитешәсең. Бу яшеңдә инде күркәм гаиләң, сөеп туйгысыз балаларың бар. Син бала чактан ук бик тырыш, тәртипле, сөйкемле кыз булып үстең. Бүгенгесе көнгә кадәр син гомердә дә кеше рәнҗетеп, авыр сүзләр әйтми яшисең. Олыны олы, кешене кеше итеп күреп, хөрмәтләп киләсең. Әшнә дусларың синең җитди һәм таләпчән, гадел, тугрылыклы булуыңны яраталар. Киләчәктә дә сезгә, киявебез Илдус белән кулга-кул тотынып, бөтен авырлыкларны җиңеп чыгып, матур яшәргә язсын. Без сезне гел сагынып, яратып, кунакка кайтканыгызны көтеп калабыз. 30 яшькә җитте безнең иң кадерле кызыбыз. Бүген аны шигырь белән котларга да уйлыйбыз. Теләкләр ул зур бер вагон, кайсын гына телиек. Сиңа бүген юбилейда җылылыкны бирик. Гаиләңдә тынычлык булсын, җитәрлек малы белән, ихлас күңелдән котлыйбыз матур юбилей белән. Бу дөньяның борма юлы сине адаштырмасын, дошманнарың гомердә дә балакай куанмасын, бала-оныклар кайгысы күрергә дә язмасын, куйган максат хыялларың иртәгегә калмасын. Барысында өлгерим дип, чапма дөньясын куып, бер генә гомер бирелә, яңадан булмый туып. Шуңа күрә тормышыңның ямен татып яшәле, яшь чагыңда мәхәббәттән яшеннәрдәй яшнәле. Кадерле Динара Дамировна, матур юбилейгызга бүләк итеп, якыннарыгыз күркәм җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Сезгә Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin. Siyən yarın, balaların kirək sina, dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin. Birge günler yemeli, bir tabını da aşılar bigrek temeli. Her vakitte
Şat bizlerin Kile gül küresi Durmuşlarının Ayak bügen Bəxtlərgə Kilələ Dürəsə Durmuşlarının Ayak bügen Bəxtlərgə Kilələ Dürəsə Bəxtlərgə Kilələ Dürəsə Динара Дамировна Туктарованы 30 яшьлек юбилейы белән ихластан тормыш иптәше Илдус, балалары Диана һәм Динар, кайнанасы Рәйсә апа, кайнатасы Расим абый, канигәше Юлия котлыйлар. Мәхәббәтем минем, гомерлек ярым, балаларымның сөекле әниләре, яраткан киленебез Динарочкабыз. Бүген иртән уянып, сиңа карадым алтыным. Һәм кабат үземнең бәхетемә үзем көнләштем. Нинди алтындай хатын миңа эләккән ул дидем. Миңа инде 30 тула дип уфтанасың. Ни ул 30? Ул бит әле гомерләрнең бер яшьлек чорында олы тукталышы гына. Алда без синең белән бик күп юбилейлар каршыларбыз Алла бирсә. Балаларыбызны шулай ук бәхетле гаиләдә, икәү бергә үстереп, аякка бастырып яшик. Көн сайын синең белән үткән гомерне мин җырга тиңлим. Матур җырга. Ә инде ул җырны язар өчен сине бүләк иткән әти-әниеңә дә олы рәхмәт әйтәсем килә. Кадерле хатыным минем, юбилей ишек шакый. Әллә инде шуңа күрә кояш та матур балкый. Балаларың кулы белән открыткалар ясаган. Сиңа диеп сөйгән ярым матур чәчкә сайлаган. Киленнәрен яраталар, каньяң белән кайнатаң. Синең белән алсуланып, көн дә иртә ататаң. Әникаем диеп сиңа дәшәләр улың, кызың. Гомерләрең матур уссын, булсын шатлыклы, озын. Кытлап күркәм юбилейда изге теләк телибез. Синең хакта бары яхшы, яктан гына сөйлибез. Киленебез, олы рәхмәт, улны бәхетле иттең. Әле ярый гаиләбезгә кызыбыз булып килдең. Матур булсын, күркәм үтсен яшьлектәге бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән шушы кытлау бәйләмен. Кадерле Динара Дамировна, без дә бу матур теләкләргә кушылабыз һәм сезнең белән бергә якыннарыгыз юллаган җырны тыңларга керешәбез. Эзләмә күктән бәхетең, бәхетең янәшәңдә. Мин тормыш саулык белән кирәк бит ул яшәргә. Тормышта була барысы да, агы да, карасы да. Ходай биргән бәхетеңне саклап яшә дөньяда. Тормышта була барысы да, биргән бәхетеңне саклап яшә дөньяда. Сайлама бәхет сөюдә, сөй үзе бәхет ул. Озын гомерле мәхәббәт, бер-берне сөю. Тормышта була барысы да, агы да, карасы да. Ходай биргән бәхетеңне саклап яшә дөньяда. Тормышта була барысы да, агы да, карасы да. Ходай биргән бәхетеңне
Жанымда яшілік ізлерім Ең зор бәхет имені көру әдияны көзлерім Тұрмышта бола барысы да ағы да қарасы да Құдай берген бәхетіңіні сақлап яша дүнияда Тұрмышта бола барысы да ағы да қарасы да Құдай берген бәхетіңіні